Бәйрәм район үзешчәннәре һәм балалар коллективларының күмәк чыгышы белән башланды. Яшьләр авыл хезмәтчәннәренә дан җырлады. Район башлыгы Альберт Хужин ел дәвамында башкарган эш нәтиҗәләре белән таныштырды. 2022 елда җирлегебездә 74,090 гектар чәчлек җирендә эш алып барылды. Шуның эченнән 51365 гектарда бөртекле һәм кузаклы культуралар, 7218 гектарда рапс, 9487 гектарда гомбагаш, 2300 гектар шикәр чөгендере һәм 4184 гектар азык культуралары үстерелде. Бөртекле культуралар буенча тулай җыем 200,800 тонна тәшкил итте. Бу безнең район тарихында рекордлы уңыш. Бөртеклеләр тулай җыемы буенча районыбыз республикада 4-нче урын яулады. Авыл хезмәтчәннәренә рәхмәтен җиткереп, район башлыгы Туган агрофирмасы инвесторы Эдуард Юнысовка район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Бер төркем авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре район башлыгының рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары белән бүләкләнде. Язгы чәчүләрне яхшырак кына башкарып чыктык. Алай яңгырлар да булмады дип әйтеп булмый. Тагы да булса инде быелгы хат ипи тагы да күбрәк булыр. Уларкага каваллар Аллага шәгыйбәт килде. Быелгы елына күрә, мәсәлән, яңгырлы бик хат булмаса да, шәшкән расходларын иләрне каплады инде. Аллага шөкер. Ул битендә әйтмешли, ипи башыдагы ашлык иген түгел, амбардагы иген ашлык була бит. Сотыр өчен 30,000-га якын казбеккәсе тараттык. Фермерларга, халыкка, аларны көпчелек каз белән китермиләр хәзер. Акча китерәләр, потому что казның хаклары артты. Спрос популярлашты ди каз продукциясе. Сораучы күбәйде. Может, шул теге конкурста җиңүнең нәтиҗәсе дә булгандыр. Казны даже быелгы елда дефицит создавасы. Хәзер халык эшләргә кеше табу бик авырлашып бара инде. Авыл җирендә кеше кими бит. Механикалаштырырга кирәк инде производствоны. Булдырылганча, чтобы 2 кеше урынына 1 кеше эшләсен, зарплаталар югарырак булсын. Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры һәм шәхсән үз исеменнән тәбрикләүләрен җиткерде. Рашат Шаймарданов Агромастер компаниясе генераль директоры Илгиз Исламовка ел хәйриячесе дипломын тапшырды. Әюпов фермер хуҗалыгы җитәкчесе Рамил Әюпов Татарстан Республикасы президентының рәхмәтенә лаек булды. Бер төркем хезмәтчәннәр Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрының мактау грамоталарын алды. Быелгы елда бик нык уңышлы булды инде. Югары уңышларга ирештек. Күп реализациягә тотайынды. Удобрение да аласы була, семенда да, арасында да сумма зур кирәк. Бик зур уңышларга ирештек инде. Язгы будай культурасы нәтиҗә ел эшләп, буга да уңышны алган юк әле бездә. Үзебездә кешеләр эшлибез. Субсидии да сорамыйбыз үзебезнең кешедән. Узган ел Сушенко, КЗС ясадык. Яңадан инде 2 скалатны ремонтладык инде. Берсе яңаны төзедек. 2022 елның уңышы бик әйбәт булды. Басуларыбызда ибиләр әйбәт булды, Аллага шөкер. Сөйенә эшләдек. Техниклар төзек булды, әйбәт эшләдек. Ватылма техниклар подводитмәде инде. Масуларда бердәм булып, хезмәтчеләр әйбәт булып, уртак тел табып, бердәм эшләгәчтен әйбәт кенә үткәреп җибәрдек. Хуҗалыкның директорларына, үзебезнең главаларга бик зур рәхмәтне шундый бәйрәм үткәргәннәр өчен. Аллага шөкер, менә үзебезнең элеккеге эшләгән егетләребез белән дә, дусларыбыз белән дә шушында очрашабыз, серләшәбез. Чаллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Эдуард Хасанов, хезмәт ветераны Рөстәм Шәрипов, Агромастер компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов та хезмәттәшләренә бәйрәм тәбрикләүләрен җиткерде. Моңынча әле район тарихында күрелмәгән һәр гектардан да тулайым җыем буенча да зур уңыш җыеп алынды. Шушы матур уңышлар инде тырыш хезмәтчеләребезнең уңышы, инвесторларның ярдәме һәм хөкүмәтебезнең ярдәме. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәнен бәяләргә кирәк. Чөнки ул җир кешесе һәм ул икмәк үстерә торган кеше. Безнең районда быел инде икмәк буенча, терлекчелек буенча да уңышларыбыз бик зур.
Бәйрәм җыр-биюләр белән үрелеп барды. Мәдәният йортында авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре җитештергән продукциядән күргәзмә эшләде. Кунаклар күргәзмәгә зур бәя бирде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.